Milli Avaz Tatar Xalq Vokal Ansambli. Hayırlı kеш, исәнмесез, hürmetli тамашачылар, кадерле кунаклар, жыр моң сөйүші газиз дуслар. Барыгызны да бүгінгі шушы матур күнні, шушы матур залда көрүүбүзгө шиксиз шатбыз. Әйе, бүгін матур вакыйга, улы бәйрәм, бик күп жырлар авторы, шагыйр, композитор, Milli Avaz төркеме җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мидхәт Мәҗит улы Әбделмановка 80 яшь. Хөрмәтле дуслар, әлбәттә инде без бүгенге концертта бары тик Мидхәт әфәнде иҗат иткән җырларны тыңлап, бергә кушылып җырлап, рәхәтләнеп, кинәнеп, куаныч кичерербез. Мидхәт абыйның туган төяге Ямле Благовар районының Яңыш авылы. Һәм ул үзенең туган авылын данлап, мактап, зурлап, бик күп матур җырлар иҗат иткән. Сәхнәдә Мидхәт абыйның якташы Благовар егете, Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев. Сәрмәсән аға, қармасаныңда бұлқының қаға, парлап елғалар, хинде ағалар, еміп тәрісін, иңе благовар, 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 туған топрағы, Аллеет заря, где на склонах гор, в березах твоих величия стан, и в буднях труда, где роза цветет, судьбы колыбель, наш край Башкортостан. Всей страной, кто славит тебя, всех народов ты, родная земля. Қайда болсам да, нилер көрсем де, таба алмам сенен güzel yaklarını, sine yaklarını, sine faklarını, terli tarafta sine maktarını, благовар, благовар, туған toprağın, ilge tanıtқан, егет қызларını, Мидхәт Әбделманов иҗат иткән җырлар буенча Башкортстанның географик картасын төзергә мөмкин булыр иде.
Ни өчен дигәндә, аның җырлары шундый. Яңыш, шагыл, благовар, бакалы, акбирде, янган тау, ташлы, еланыш, стәрле вальсы, Таңатар авылы, төнге Уфа һәм башкалар, һәм башкалар. Хөрмәтле дуслар, һәм хәзер сезнең игътибарыгызга Мидхәт Әбделмановның авылдашлары башкаруында юбилей белән котлап, туган авылына багышлап үзе иҗат иткән яңыш җырын тәкъдим итәбез. Сәхнәдә Мидхәт абыйның якташлары, авылдашлары, Алтын Урал халык премиясе лауреаты Мәхмүд Ибраһимов һәм Алла Гыйльманова каршылабыз. Avullar il buyunda Belse belsinden yemli Minim için sin yanışım Barından da sikimli Minim için sin yanışım Barından da sikimli Yanlış yanlış Var miken o sinen uzmamış Kuan tartmazsa can tarta ki Bulganda ortak yazmış Mantı almayayım kişi gibi Var bulmasın maktavlı Kızıl yorsuz şagıl tavsız Nindi yanlış avlı Kızıl yorsuz şagıl tavsız Nindi yanlış avlı Yanlış yanlış Var miken o sinden uzamamış Kuan tartmazsa can tarta ki Bulganga ortak yazmış Düşte ürem şey suların Küşen uğramın şirem Şu şirimde yolan ayak Demiş uynap yürürem Şu şirimde yolan ayak Demiş uynap yürürem Yanlış yanlış Var miken o sinden uzamamış Kuan tartmazsa can tarta ki Bulganga ortak yazmış Kuan tartmazsa can tarta ki Bulganga ortak yazmış Yanlış, yanlış. Ошокма ошок. Бүгін бейрам. Мидхәт абый. Аллага шөкер. Менә 5 ел элек кенә шушы залларда җыелышып 75-не үткәргәнек. Бердәмлектә көч дигән сүзләрең бар. Исбатланды алар. Барсы да алга. Рәхмәт сиңа, сәламәтлек. Мидхәт әфәнде 2007 елда үзенең туган авылы Яңышта матур мәчет төзетә. Һәм Газиз әнисенең изге рухына багышлап Газимә исемен бирә.
Мидхат Мәҗит улының сөекле әнисе Газима Гыппага багышлап иҗат ителгән «Әниемә» җыры Илмира Мөкминова репертуарында үз урынын алды. Сәхнәдә Милли аваз ансамбленең музыкаль җитәкчесе, бөтен Русия һәм халыкара конкурслар лауреаты Илмира Мөкминова. Рәхим итеп каршы алыгыз. Şaşın koyuladır əmiyim, koyuladır büyük yaş tarama. Balana koydur deyip, ak gülüme gelgeyip, kuş yıllarga zordur varama. Şitugel, şitillerinin kugel, yolları da şiksiz bir ola. Faydamı desem de min yanlarına emiyim, faydalımamın ağrı bu yollar. Faydamı desem de min yanlarına emiyim, faydalımamın ağrı Belem ağır sina neşke güneline şulay da gafu edersen boş yollarga qarab düşlerini yorab sen bar bir balangni boş yollarga qarab düşlerini yorab sen bar bir balangni Belem ağır sina olğan haberini muңсуланып yığılып alırsın. Oğunsa da balan, yığılsa da balan, sen көтәреп барыбер alırsın. Oğunsa da balan, yığılsa da balan, sen көтәреп барыбер Рахмат. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде без тантанабызның рәсмилешенә күсәбез һәм улы ихтирам менән сәхнәгә Башкортстанның мәдәният министры Әминә Ибни кызы Шафикованы, Башкортстан Республикасы Дәүләт Йыелышы Корылтай рәисе урынбасары Раил Мирвай улы Асадуллинды,
Башкортстан Язучылар берлеге рәисе Зәки Арыслан улы Әлибаевта, Благовардан килгән делегацияны Благовар муниципаль район хакимияте башлыгы Марат Азамат улы Юсуповта, Благовар муниципаль район советы секретаре Нойлә Әгъзәм кызы Садикованы, Яңыш авыл советы авыл биләмәһе башлыгы Зыя Рәшит улы Латыповта һәм Бөтә дөнья Татар конгрессының Аксакаллар шураһы рәисе Рәүф Юсуф улы Хасановты сакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле достар, хөрмәтле кунактар, без яраткан Мидхәт Мәҗит улы, бүген бик матур юбилей тантанаһы үтә Башкортстан дәүләт концерт залында. Рөхсәт итегез, Мидхәт агай, һеҙҙе Башкортстан Республика Хөкүмәте, Башкортстан Республика башлыгы Ради Фарит улы Хабиров исеменән матур юбилейгыз менән котлап китергә. Уважаемый Мидхәт Мәжитович, примите мои теплые поздравления с замечательным юбилеем. Уникальный поэт, наделенный ярким и самобытным талантом, человек щедрой и отзывчивой души, вы принадлежите к числу выдающихся деятелей многонациональной культуры Башкортостана. Широкую известность в нашей республике и за ее пределами вы приобрели благодаря замечательным душевным песням, которые украшают репертуар многих популярных эстрадных исполнителей. Ваши стихи отличаются глубокой народностью, наполнены глубокими чувствами, отеческой мудростью. Они открывают красоту нашей республики, утверждают высокие духовные ценности, дарят яркие впечатления. Сегодня вы вносите важный вклад в воспитание молодых исполнителей. Созданный вами вокальный ансамбль «Миллиауаз» является одним из ярких творческих коллективов республики. Желаю вам, уважаемый Мидхәт Мәжитович, крепкого здоровья, долголетия, новых творческих успехов на благо развития культуры родного Башкортостана. С уважением, глава Республики Башкортостан Ради Хабиров. Передаю вам его адрес. Действительно, вы знаете, так как сказано в поздравлении главы республики о мудрой отеческой мудрости, мудрых стихах и о безграничной любви к своей родине, действительно, знаете, вот ваши строки, вдохновляя композиторов на эти песни, вдохновляя наших артистов, которые своими прекрасными голосами доносят эти песни, эти строки до зрителей, до слушателей, они вдохновляют нас для того, чтобы жить, для того, чтобы любить и передавать эту любовь будущим поколениям. На сегодняшний день это так важно, то, что ваши песни хранят вечные, добрые ценности. Вы знаете, я думаю, вы счастливый человек, Мидхәт агай, потому что у вас замечательные поклонники, у вас замечательные дети, я имею в виду сейчас артистов, которым вы, многим из них вы дали путевку в жизнь. И у вас замечательный сын. Вы знаете, я с вашим сыном, с Рустамом, познакомилась, и у меня как-то, я не знала, что это ваш сын. Потом, когда я узнала, я поняла, откуда в человеке такая же огромная любовь к своему городу, к людям, которые окружают, к своей родной земле. Он делает сегодня так много для нашего города, для горожан, для жителей нашей республики, и в нем ваша душевность видна сегодня в нем. Спасибо вам огромное, и мы сегодня гордимся вами, мы сегодня гордимся вашим сыном. Я считаю, что это самое большое счастье для любого отца, для любого родителя, гордость своими детьми. Спасибо вам огромное. Я также хочу вручить вам почетную грамоту Министерства культуры Республики Башкортостан. И мы сегодня видели замечательный коллектив на сцене. Я хочу сегодня вручить диплом за активную творческую деятельность, исполнительское мастерство и высокий художественный уровень репертуара
татарскому вокальному ансамблю «Милли Аваз» городского округа город Уфа Республики Башкортостан присваивается звание «Народный коллектив». Мидхат ағай, Хедге иң мөһиме исәнлек һаулык, озын ижади гомер, хеде белән горурланабыз. Шулай безне артабанда илһамландырып торыгыз. Зур рәхмәт сезгә. Байрамнан, юбилейгыз менән. Хәерле кис, кадерле тамашачылар, хәерле кис Мидхат абый. Без Мидхат абыйды һәр вакыт Мидхат абый дип кенә эндәшәбез. Чөнки иҗади шәхестең бер вакытта ла яше булмай. Чөнки иҗади шәхес өчен тормыш ул нидә ди кимәлдә илһам сыганагы гына. Мидхат агайның шигырьләренә килгәндә, Мидхат агайның иҗади эшмәкәрлегенә килгәндә, без бөтәбез дә беләбез. Ул гомер бары безнең дәүләтебезгә хезмәт иткән, иҗат һәр вакыт янәшә йөргән. Һәм шул игедәк иҗат уның инде хаклы ялга сыккас, зур тулкын булып, зур елга булып әверелеп сыга. Һәм ошо хәзер инде 300-гә якын Мидхат агай гел генә безнең арала. Чөнки уның шигырьләре, уның язган һәр бер әсәре безнең сәхнәбездә яңгырый. Һәм бәләкәй генә укусы балалардан башлап, зур-зур талантлы артистларга тиклем тап уның йырдары бөтен сәхнәләрдә лә яңгырай дип әйтһәң, бер дә яңгышмам. Һәм тагыла шуны өстәп әйтергә кирәк. Мидхат агайның иҗады ул нинди кимәлдә безнең төрки халыклары өчен хас булган, ул шул тиклем патриотик рухта. Уның һәр бер шигырендә, уның һәр бер йырында туган ергә шул тиклем һөю, туган ердің һәр бір кешеһенә, һәр бір шәхесенә ана шул һөю һәр бір кешенең йөрәгенә тиклем барып итә. Тап менә ошо һөю безнең Башкортстанда иҗат итүче һәр беренең күңел дөньяһында, һәр беренең иҗадында. Шуның өчен дә Мидхат агай безнең менән кайда гына без сәфәргә чыксак та, ул туган ягыбызга бардыла, Өфө калаһында һәм башка җирләрдә сыгыш яһаганда иң көтеп алган кунакларның бере. Шуның өчен дә Мидхат агай 2 яшь ир егет өчен зур яшь акакал һәм безнең кырыбызда һез акакал булып озын узак яшәүгезне теләйбез. Assalamu alaikum, muhtaram cemaat. Assalamu alaikum, Mithkat Abzı. Ruhsat ettiniz, Mithkat Abzı, sizni 80 yaş юбилейіңіз bilen bütün Dünya Tatarlar Kongresi yetakçiligi, Milli Şura reisi Şeyh Raziyev, Vasil Gayaz ulu isiminden tebrik ederge. Hem de Kongresinin Başkarma Komiteti reisi Şakirov Deniz Feniz ulu isiminden tebrik ederge. Şimdi Allah Rabbimiz sizge matur ömür bergen. Matur etip bu ömürünü uzdurgansız, faydalı işlerin bek köp işlegensiz. Allah Rabbimiz sizge tağı da şunday matur işlerin işlerge ömür bersin, isenlik sağlık bersin. Şimdi halkını büyük etken nerse o anın şahsları, büyük şahsları, anın seydaşları, tukayları, zelilleri, hem buna sizin gibi kişiler. Halk büyük bula kulem bilen tugul, buna şunday sifatlı, buldıklı şahsları bilen. Rahmat sizge, buna şulay bizni büyüklegeniz üçün, bizni kütergeniz üçün. Hem sizge indi bulakны şahsen özümüzün birin Şistay zavodunda işlegen kul saati alıp kildik. Buna kul saati sizge rahmet etip topşıram. Tatar Dünyası деген kitap, biz şimdi юбилейlerimizin barısına da şu kitabını topşırabız. Bunda Tatar Dünyası keng ul, matur ul, bunda bir köp narsalar yazılgan. Siz bunu qarab çıkarsa rahmet.
Рамазан ойлары якынлашып килә. Барыгызны да Рамазан ойлары белән, киләсе Рамазан ойлары белән тагы бер нәрсәне әйтәсем килә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм дан сахабалары сораган. Әйтегез әле, иң безнең арадагы иң хәерле кеше кем? Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, сезнең иң хәерлегез ул озын гомер яшәгән һәм халыкка күп файда китергән. Моны сез шундый кешеләрдән. Аллаһ разы. Уважаемый Мидхат Мажитович, дорогой наш Мидхат Мажитович, от имени Благоварского района, администрации и себя лично искренне поздравляю вас с прекрасной датой, с 80-летним юбилеем. Люди, жизнь и работа которых являются примером трудолюбия и любви к своей родине, составляют историю нашего района. Искренне благодарю вас, Мидхат Мажитович, за активное участие в жизни благоварцев. Ваше произведение «Благовар», которое является гимном нашего Благоварского района, находит отклик в душах каждого, кто его слышит. Только большой патриот своей родины мог написать такие проникновенные слова и музыку. На малой родине, в селе Янышево, мало кто знает, но сегодня было озвучено, вы воздвигли мечеть и прилагаете все усилия, чтобы она была местом духовного единения земляков. Вера всегда поддерживает любого человека в его повседневной жизни. Пусть эта книга, священная книга, будет хранить и оберегать вас и вашу семью. В день вашего юбилея примите мои самые теплые поздравления. Ни один год нашей жизни не проходит бесследно. Каждый из них дает нам многое, жизненный опыт и мудрость, поддержку и верность друзей. Ваша деятельность, талант и умение организовать заслуживают уважения. В этот радостный и счастливый день желаю вам здоровья, семейного счастья и благополучия. Пусть ваши предстоящие годы будут светлыми, пусть несут радость и свет вашей семье, вашему дому, радость и счастье. И в завершение, спасибо. И в завершение, очень приятно, что я некоторую историческую несправедливость исправляю, подписав почетную грамоту Мидхату Мажитовичу, как поэту, нашему выходцу, за высокий профессиональный вклад, значительный вклад не только в культурную жизнь нашего района, но и, с вашего именного разрешения, республики в целом. Спасибо вам. Башкортстаныбызның güzellerden güzel, Ижмах ұясына тең, Төньяк Көнбатышта урынлашкан Благовар районунан Койнар ялкынлы сәлам. Үзем сезнең алда республиканың иң матур мәдәният сәхнәсендә басып торуым белән бүгенге көндә мин бик тә бәхетлемен. Бер карасам күз белән мин моңа ышанам да, күңел нидер ышанмый. Чөнки бу матур мәдәният йортында басып туру белән бер рәттән мин авылыбызның иң бөек шәхесе, республиканың иң бөек таланты Мидхат ага Абдулманов белән бер рәттә басып туруым белән бүген шиксез бәхетлемен. Әйе,
Үзебезнең дидем, олай гына да түгел. Мин ул туып үскән Яңыш авылыннан. Ул үткән сукмаклардан мин дә үттем. Ул менгән шагыл тауларында мин дә мендем. Олай гына да түгел, ул ичкән шишмә суларын мин дә эчтем. Мидхәт ага авыл өчен бик күп эшләр эшләде. Әйтеп үттегендә, иң беренчесе, иң мөһиме, иң зур эше булып аның Благовар районы Яңыш авылында салынган мәчет тора. Ул мәчет аның әнисе Газима исен йөртә. Һәм әйтеп үтәсе килә, бу мәчет бүгенге көндә дә гөрләп эшләй. Шулай ук безнең авылда зур буа бар. Аны төзүдә зур өлешне шулай Мидхәт агабыз кертте. Еш кына безнең авылга милли аваз төркеме белән концертлар белән кайта. Мидхәт ага, без сезгә исәнлек телибез. Бәхет, балалар шатлыгы, оныклар юанышы, яңа шигырьләр, яңа көйләр. Сезгә булганыгыз өчен шын күңелдән рәхмәт. Туган ягым Башкортстан, район минем Благовар. Нәрсә генә сорасаң да, барысы да монда бар. Койсы яктан дисәгез сез, авыз тутырып әйт алам. Авыл минем Яңыш булса, район минем Благовар. Монда тудым, монда үстем. Шунда миңа бик рәхәт. Бәлки монда тугангадыр Әбделманов Мидхәт. Авылымның маягы ул. İzgilerden izge zat, rayonuma gimn yazdı, bizden sizge zor rahmet. Avul sizne sağınıp küte, koytmay tursan yuksına, bar halkımdan tilek tilim, kortaymışa turguna. Kortayırga oşıkmalı, bari 80 gine biz, Allah bir 90'ın da 100 yaşında kütübüz. Благодарность администрации сельского поселения Янышевский сельсовет муниципального района Благоварского района Республика Башкортостан объявляет благодарность Абдульманову Мирхату Мазитовичу за неиссякаемую энергию и за неоценимый вклад в развитие искусства. Ваша творческая целеустремленность способствует сохранению и приумножению культурных традиций сельского поселения. Надеемся на дальнейшее укрепление и развитие плодотворного сотрудничества, основанного на взаимопонимании. Онда инде хәзер алып барысы кирәкмәй дип аңлайым мин. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунактар, бүген безнең байрамда Мидхәт агайның гомер, йыр, иҗат байрамында бергә булганыгызга олы рәхмәт һәм вакыт тапканыгызга 1000 рәхмәт һәм түбәнселек белән баш иябез. Мидхәт агайның йырлары, Мидхәт абыйның җырлары, алар үзенчәлекле, эштәлеге ягыннан да, исемнәре ягыннан да. Менә әйтик, киләсе җыры Тимер чыбыклар дип атала. Авылда электр тимер чыбыгы турында нинди җыр язып була инде бер уйлап карасаң. Мидхәт абый аны җыр итеп язды. Инде Башкортстанның атказанган артисты Марат Шайбаков аны җиренә җиткереп башкарада. Сәхнәбез турында Башкортстанның атказанган артисты Марат Шайбаков. Тимер чыбыклар. Затып қалды мені юл шатында әні, затып қалды жырлар ғылынан. Диксіз генә хаман, мені олыға табан,
uzatасыз юл буйлап досылар. Шыбықлар, шыбықлар, туған аяқ білән, елімді тұтыған темір шыбықлар. Шыбықлар, шыбықлар, туған аяқ білән, елімді тұтыған темір шыбықлар. Өтәрілі көңіл, ұнытырлық түгел, шынламанша қызызлар хавада. Ұнытылмас вақыры, туғаны яқының жыры, тұрмыш юлы қайда ятса да. Шыбықлар, шыбықлар, туғаны яқ білән, елімді тұтыған темір шыбықлар. Шыбықлар, шыбықлар, туғаны яқ білән, елімді тұтыған темір шыбықлар. Шаба алға йыллар, йыллардынан юллар, юллар кебек темір шыбықлар. Ару талу білмей, әр шақы гүрлей, қаясыңсыз шабасыз дұзылар. Шыбықлар, шыбықлар, туған аяқ білән, елімді тұтыған темір шыбықлар. Шыбықлар, шыбықлар, туған аяқ білән, елімді тұтыған темір шыбықлар. Шыбықлар, шыбықлар, туған аяқ білән, елімді тұтыған темір шыбықлар. Шыбықлар, шыбықлар, туған аяқ білән, елімді тұтыған темір шыбықлар. Елімді тұтыған темір шыбықлар. Исәміз хайырлы кеш, хөрмәтле дуслар, Медхат абый, сені шын көңілімден шушы матур 80 яшьлек юбилейң белән кайнар котлыйм. Инде менә 70-не дә үткәргән идек. Аллага шөкер 80-га килеп җиттек. 90-ны да үткәрергә ясын, 100-не дә үткәрергә ясын. Минең 80 яшькә дә килерсең инде, ярармы? Озын гомерле бул, бәхетле бул, таза исән бул. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, инде бүгенге чарага рәсми кунаклар гына бүләк белән килмәгән, Медхат абыйның оныгы, үзенең ахирәте Илине белән карт әтисенә зур матур бүләк ясаган. Ул да булса карт әтисе иҗат иткән Кышларым җырына матур клип төшергән. Әйдәгез әле Амалиянең һәм Элиненың шушы матур бүләген карар өчен игътибарны экранга юнәлтик. Koşkaylarım şut kelip sarığı sestanlarda yazkaylarım koşkaylarım siz benim tuzkaylarım tek saraşı karşılar stanlarım yazkaylarım koşkaylarım siz benim tuzkaylarım tek saraşı karşılar
korarmın koydağız koşkaylarım Jilde wilde uğrap otur yaşırsız tuskaylarım Koşlarım koşkaylarım siz benim tuskaylarım Tik saraşı karşılar sanlarım yazkaylarım Koşkaylarım siz benim tuskaylarım Kuşiklarda oşarırsız koytsağız yazkaylarım Koşlarım koşkaylarım siz benim tuskaylarım Tik saraşı koşulağız tanlarım yazkaylarım Koşlarım koşkaylarım siz benim tuskaylarım Tik saraşı koşulağız tanlarım yazkaylarım Tik saraşı koşulağız tanlarım yazkaylarım Qadrli dostlar, konsertimizni ortaban xalqaro sәләт һәм Фәридә Кудашева исемендәге конкурслар лауреаты Гөлсем Хусаинова дәвам итә. Yanlarına aşkınat Davuldansın dingistına Basılır hisler taşkını Dilesen de indi çıkmam Yanlarına aşkınat Yürek yana genişke Kuzatkan yaralar Koyaş nura sünegen kebek Hazır beznin arada Daldansın dingistına Basılır hisler taşkını Dilesen de indi çıkmam Yanlarına aşkına Davuldansın dingistına Basılır
Хәзер сәхнәгә чыгачак Балкый Саббахов Мидхәт абыйның хыял дәрьясында шигырына бик матур көй иҗат иткән. Кадерле дуслар, әйдәгез әле бергәләп, хискә бирелеп, хыял дәрьясында бергәләп тирәвәлеп алыйк. Сәхнәдә милли аваз ансамбле солисты Балкый Саббахов. Хыял дәрьясында yüzәм, сай булганга өнемез сулары. Үзеңә тиңе яр булмаса, моң чыгармый күңел кыллары. Ак кайнар бедерә, бедерәләрен тоған җиле кага. Қалсайды язын сөю, изгенің сибеп дөньяга. Аз канаты калрый, калрый, калган җилдә калрый эләкми. Күңел күзе якын күргәч, яр сөяргә ят күз кирәкми. Ак кайнар бедерә, бедерәләрен тоған җиле кага. Қалсайды язын сөю, изгенің сибеп дөньяга. Су буенда эзләр кала, эз артыннан кала үткәннәр. Яшьлегемә кайтасы иде, шул елларны эзләп киткәннәр. Ак кайнар бедерә, бедерәләрен тоған җиле кага. Қалсайды язын сөю, қалсайды язын сөю, изге нурын сибеп дөньяга. Кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, Ришат Тухватуллин башкарган, Мидхәт әфәнде иҗат иткән Тургай җырын барыбыз да беләбез, яратабыз, кушылып җырлыйбыз, шулай бит. Ә инде бүгенге концертта аны Мидхәт әфәнденең якташы, Күчәрбай егете Булат Биктимиров башкарачак. Рәхим итеп алкышлап каршылыйк әле. Тургай Булат Биктимиров.
Turgay turgay sin uşası İsken jilge salıp kanatı Sinen kebek üş almadım Parasam da jirge geliyordu Sinen kebek üş almadım Parasam da jirge geliyordu Turgay turgay min günleşer Bulsan da sin günsüz gündeşler Kanatım yok bayralığa Fayda ütteyken bu yaşlar Kanatım yok bayralığa Fayda ütteyken bu yaşlar Turgay turgay silep jiber Kim galemeden indi halleri var Kanatım yok bayralığa Ayda ütteyken bu yaşlar Kanatım yok bayralığa Fayda ütteyken bu yaşlar Kanatım yok bayralığa Fayda ütteyken bu yaşlar Kanatım yok bayralığa Fayda ütteyken bu yaşlar Fayda ütteyken bu yaşlar Койда үтті екен бұл яшілік. Инді дуслар, ғымыр өткен сайын көңіл яшарагына бара. Шылай бет Медхат абай. Шының ішінде мына бүгін шондай матур жырлар дұлқынында біргелеп отырабыз. Һәм шираттағы жырыбызда нәк яшілікке қалып қайта бізіне. Чөнки өзі де яшілік турында болсын deyip яшілік. Сәхнәбіз турында Ғалия Язданова. Kirpiklerine tomşılar toma Yazlarda kile Bili bir şama Var dünya matur Kıyaş nur sive İmenler şavlı Yaşlı sive Bulsun dip suyu Bulsun dip yaşlık Senin gözlerde Menge sönmezlik Bulsun dip suyu Bulsun dip yaşlık Senin gözlerde Menge sönmezlik Yozmuş yollarım Gül olga şoba Hislerimde tik Tiksin atoba Belki kuşlarda Konut kovadır O gıydilde gül
Hürmetli tamaşaçılar, Ortaban konsertimizni Stelet Xalqara Televizion festival laureatlari Flur Abdiyev hem Gülsüm Hüseyinova devam ete. Talpınam Sine utımda Min haman yanam İh yaşlık Menge sünmeslik Sağıy baladay Günsüz gündeşlik İh yaşlık Menge sünmeslik Sağıy baladay Günsüz gündeşlik Kırıştay şılar Kokşamazdı salak Yosun mühebet Sürüp duymazlar Olsa bunlarda Sürürsün naz Sine dünyanın Her günü ayaz Olsa bunlarda Sürürsün naz Sine dünyanın Her günü Hıyaldar yası Diləgən dilək Tuğan ilgəsin Okşamaz dirək Ütməz ayağa Yaşa kükürək Bilib qadirin Dolpınsın yürək Ütməz ayağa Yaşa kükürək Bilib qadirin Dolpınsın yürək Koyaş nurları Sibelgen tesli Ümmet hıyalda Can atlar hisli İh yaşlık Menge sünmeslik Sağıy baladay Günsüz gündeşlik İh yaşlık Menge sünmeslik Sağıy baladay Günsüz gündeşlik Sağıy baladay Günsüz gündeşlik Sağıy baladay Günsüz gündeşlik Юбилярыбызның тормышы бала чагы авыр сугышларына туры килә. Әмма бу авырлык аның күңелен төшерми, сындырмый, сынай гына.
Һәм инде Медхат әфәнденең иҗат иткән җырлары арасында язмышка һәм тормышка багышланганнары аеруча матур, мәгънәле, фәһемле һәм менә чираттагысын язмыш дип аталганын автор башкаручы, композитор, шагыйрә, мәдәният өлкәсендә зур хезмәтләре өчен Россия Федерациясе хөкүмәтенең почет грамотасы иясе Гөлфия Шавалиева башкара. Рәхим итеп каршы алабыз сәхнәбез түрендә Гөлфия Шавалиева. Рәсем булсаң сайлар идем, рәсемнәрнең үтә гүзәлен. Балам кайгы күрмәсен дип, күз яшьләрен түкмәсен дип, өзмәсен дип юка үзәген. Эй язмыш, язмыш, юк мөгаен синән ул узмыш. Biz göresin, kimler görsün, bizning için kim tezilsin, ak bәхетле яктын ултырмаш. Biz göresin, kimler görsün, bizning için kim tezilsin, ak bәхетле яктын ултырмаш. Булсаң әгәр такыр юлдай, үтәр идем сине мин чабып, очар Hasargımak yazmışımını yolda sınap Küder kişim bulsa şul şağın Ey yazmış yazmış Takır yolda sin bit tügelsin Kim gelirsin yaşar üçün Ul virgensin izge güçün Kim gelir ugi kübeksin Kim gelirsin yaşar üçün Mul virgensin izge güçün Kim gelir ugi kübeksin Nindi bulsa da yaşav üçün G'aşık bulgaç kişi turmuşqa O'zi soyli asıl taşın O'zi izli yüzü qaşın Ak bәхетләр тумый улбышка Эй язмыш, язмыш Юк мөгаен синән ул узмыш Biz göresin, kimler görsün Bizning için kim tezilsin Ak bәхетле яктын ултырмыш Biz göresin,
Халыкара конкурслар лауреаты Милли Аваз ансамбле җитәкчесе Лилия Мөхәммәдиева һәм үзе җитәкләгән Йолдызлы юл балалар бию студиясе. Әле кызларыбыз чыгыш ясаячак, шуңа күрә без аларны күрәчәкбез әле. Безнең инде концертыбыз артабан дәвам итә, хөрмәтле дуслар. Менә Мидхәт әфәнденең инде хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы белән иҗади дуслыгы, иҗади бәйләнеше моннан берничә ел элек бик очраклы гына рәвештә барлыкка килә һәм шуның нәтиҗәсе булып инде бүген безнең эстрадабызда Илнур башкаруында матур җырлар әле һаман туып тора. Әйе, сәхнәбез түрендә бәрхет тавышлы җырчы егетебез Илнур Вәлитов. Çakırımlar söyüge hiç kirte bulalmay yürekke düzelmez dik yara salar aralar üzülmez oralar yürekke düzelmez dik yara Sulışım kıstıla, zihnim darala, dön suğa susagan, gül kibik min sinsiz jitişmeyip kulların ilkem deyip nazlavın yalgızım yaşağı mina bik көңілсіз жетішмей құларын еркемдеп назлауын ялғызым яшауы миңа бек көңілсіз. Min kütem tek seni erta kech tonglarda ышанам келер деп миңа да жылы яз шул чакта иркәли сөярсең ынтылыр сагынулар йөрәктә Şapta irkeli süyersin untulur sağınular yürekte Aralar
Зур рахмат. Хайырлы кич, хөрмәтле тамашачылар, хайырлы кич. Медхат абзый. Нихаят, тиз генә әйтеп үтим әле чыгышымның. Менә нихаят 70 еллыгын уздырганда командировкада булдым. 75 еллык уздырганда тагын командировкада Сибир якларында. Нихаят 3-нчесен эшләгәндә мин әйтәм, сүз бирәм, Алла бирсә мин әйтәм киләм дидем. Дилә белән Рөстәм әйтә ди, ул әйтә дә үзе белмәй инде ул дип әйтә ди, шуңа күрә. Аллага шөкер, нихаят Медхат абзый менә нихаят бүген бәйрәм 80 яшьлек шундый олуг бәйрәмендә менә Аллаһ Тәгалә насип итте. Менә сезнең белән тамашачылар белән, дуслар белән, туганнар белән, Медхат абзый сезнең белән менә яңа җыр булды әле бу яңа дебют булды җыр. Менә нихаят башкарып, нихаят 80 яшенә менә тагын бер яңа бүләк дип үзеңә кабул Медхат абзый. Зур рәхмәт. Сиңа инде мин сиңа инде барлык теләгән теләкләргә дә кушылам һәм кушылачакмын. Киләчәктә алдагы тормышыңда сиңа тыныч картлык, Хәлил апа белән бергә исән-сау матур иттереп, җан тынычлыгында курган дөньягызда оныкларыгыз белән шатлыкта, сөенештә бар булмышыгыз белән исән-сау тагында алга табан атлап яшәүгезне телим. Яшьләргә үрнәк булып, дусларга терәк булып, инде безгә җырчыларга тагында Алла бирсә яңа җырлар белән, яңа шигырьләр белән Алла бирсә безне шатландырып, сөендереп торырга язсын дим. 80 яшь дип картайма ул, син аңа уйла, әле мин 40та гына диген, һаман да күңел яшь булсын. Нәк менә киләсе җырдагы кебек. Ак бузатым, инде бу җырны беләсез, бу инде хәзер гимнга әйләнеп бара дисәм ялгышмасмын. Әйдәгез, рәхим итеп тыңлагыз. Ак бузатым. Медхат абый, гомерең чабыш атыдай Сабантуйдагыча һәр вакытта да беренчелектә барсын. Язган җырларың, шигырьләрең алдынгылык булсын. Уңышлар сиңа тагын. Балга чаба, хайран кала бала чага, ай кояштан нурын алса, атым данын юлда таба, ай кояштан нурын алса, атым данын юлда таба, чап синадың, җәй канадың, җирдә ялың бик матур, җил тарасын ефәк ялың, шул ялыңнан сөйсен бик батыр, җил тарасын ефәк ялың, шул ялыңнан сөйсен бик батыр. Ак бузатым балга чаба, тоякларын кага-кага, бер туктаусыз чаба ярсып, йөгәненнән булмый тартып, бер туктаусыз чаба ярсып, йөгәненнән булмый тартып, чап син артым, җәй канатым, искән җирдә ялым бик матур, җил тарасын ефәк ялың, шул ялыңнан сөйсен бик батыр, җил тарасын ефәк ялың, шул ялыңнан сөйсен бик батыр. Чаба юл кыйратып, күз ярмый тузан туза, безнең гомер шулай уза, күз ярмый тузан туза, безнең гомер шулай уза, шап
Зур рахмет, зур рахмет. Исән булыгыз. Бер-берегезне яратып, сөенеп тормыштан ләззәтләнеп яшәгез. Рахмәт Илнур үзеңә. Рахмәт. Хөрмәтле дуслар, хәзер инде сәхнәбез түренә Татарстанның халык, Башкортстанның ат казанган артисты Марат Сабит улы Шариповны, Россиянең татар авыллары ассоциациясе Бөтен Россия иҗтимагый оешмасы рәисе, композитор, башкаручы Фәнир Гыйлметдин улы Галимовны чакырабыз. Рәхим итегез, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Инде Медхат абый, безнең инде син Башкортстанның иң благоварның татар авылларының бер татары. Инде мин инде менә шушындай рәхмәт хаты белән килдек без. Бөтен дөнья татар конгрессы оешмасында җитәкли барлыкка килгән бөтен Россия татар авыллары оешмасы җитәкчесе буларак менә шундый рәхмәт хаты яздык һәм бөтен Россия татар авылларыннан 4000-нән артык авыл бар Россиядә. Шуларның инде ширегеннән күбрәге безнең Башкортстанда бит инде. Менә шундый сезгә шушы бөтен татар авылларындагы яшәгән татарлар исеменнән шушы рәхмәт хаты тапшырасым килә. Рәхим итеп кабул итәрсез, хөрмәтле Медхат Мәҗит улы. Татар халкының телен, мәдәниятен, иҗатыгызда татар авылларын яктыртуыгыз, халкыбызның рухи үсешенә зур өлеш кертүегез һәм үсеп килүче яшь буынның күңелендә туган телебездә сөю тәрбияләвегез өчен һәм 80 яшьлек юбилеегыз уңае белән сезгә олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Сезнең уңышларыгыз күп еллык фидакар хезмәт нәтиҗәсе. Татар авылларын чагылдыру өлкәсендә хезмәттәшлегегез алдагы көннәрдә дә уңышлы дәвам итәр дип матур теләктә калабыз. Сезгә иҗади уңышлар, ныклы сәламәтлек һәм гаилә иминлеге теләп калабыз. Һәм инде сезгә үзебезнең татар авылларында гына эшләп торган кул белән эшләнгән сәгать тапшырабыз. Бу инде безнең бөтен нигәдә тапшырыла истәлек өчен сезгә инде стенагызга алып куеп, тагын да бер 20 ел яшәргә кирәк булыр инде Аллаһы бездә. Ходай Тәгаләдән сорайбыз. Бу сәгать 20 ел йөри әле. Шаулый диңгез, җил өрәдер, җилкәнен киргән карап. Медхат ага, менә инде ярты гасырдан артык әйтерсең дә ки, зур карап кеби иҗат диңгезендә yüзә. Һәм ул безне үзенең карабына утыртып, Булгарга сәяхәткә дә алып бара ел саен. Медхат абый, мин бүген Булгарга сәяхәт кылган күп сәфәрчеләр исеменнән, Рамазан җәмгыяте идарәсе исеменнән сезне улуг бәйрәмегез белән тәбрик итәргә килдем. Безнең әлбәттә аерым сезнең бу улуг юбилеегыз уңае илә очрашу, котлау булачак. Мин бүген менә шундый тантанада җиткерәсем килә. Без Булгарга сәяхәт кылганда сезнең шундый аянычлы язмышыгызны, зулум, репрессияларында сез зур авырлыклар кичергәнегезне белдек. Менә мәсәлән бүген әле безнең алып баручылар әйтмәде, Благовар районында репрессия курбаны буларак алар әнисе белән хәтта мунча кеби өйдә генә яшиләр. Шундый зур авырлыкларны кичереп, алар үзләренең туган ягына, үзләренең авылына бернинди дә үпкә сакламаганнар. Һәм инде канат җәйгәч, алар менә дигән әнисенең исемен кушып күркәм мәчет оештырганнар. Менә шундый киң күңелле кеше. Тагы да Медхат аганың тәрҗемәи хәленнән бер кызыклы факт. Медхат абый төзелеш оешмасында гомер бакый эшли һәм ул сизә 30-40
яшендә аның күңеле менә иҗатка тартыла, илһам килә. Һәм ул безнең Башкорт дәүләт университетының филология факультетындагы иң авыр бүлеккә рус филологиясе бүлегенә укырга керә. Иптәшләр, бу гаҗәеп бик авыр бүлек һәм ул үзенә тиешле күнекмәләр алыр өчен, билем алыр өчен, филология буенча шигырь язар өчен, каләм тибрәтер өчен теоретик, гамәли билем алыр өчен ул Башкорт дәүләт университетына инде шактый улы вакытта керә. Һәм аның иҗаты да шактый улы вакытта башлана, шуңа карамастан ул бик актив иҗат итә. Ул үзенең үрнәге белән менә 80 яшендә шундый иҗат дәрьясендә yüzüğü белән менә монда утырган ир атларга шундый планкны югары куя. 80 яшьтә дә әле без менә Мидхәт ага кеби шундый дәртле булырга тиешбез. Ватаныбызга, халкыбызга армый-талмый иҗат итәргә тиешбез. Мидхәт ага, biz sizga сокланабыз, biz sizin белән горурланабыз. Сезгә саулык, сәламәтлек, халкыбыз өчен, милләтебез өчен, Башкортстаныбыз өчен, Башкортстан Татарстан дуслыгы өчен армый-талмый киләчәктә дә эшләүегезне теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, Марат Сабит улы. Рәхмәт. Хәзер инде сәхнәбез түрендә яна милли аваз татар халык вокаль ансамбле. Инде Әминә Ивни кызы әйтүенчә, хәзер инде алар бөтенләй яңа статуста. Шуның өчен хәзер инде аларның башкару сталыгы да бөтенләй башкача, күңел торышы да бөтенләй башкача, рухлары да бөтенләй башкача. Димәк, хәзер инде бөтен яклап башкача булган милли авазны яна да сәхнәбез түренә чакырабыз. Люция Вафина сүзләренә Мидхәт Әбделманов иҗат иткән Ак калфак җыры. Рәхим итеп тыңлагыз. Ак балык жыры барынында
isen millet tüsün halkın мәңгі сақласын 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 сафлық isen millet tüsün halkın мәңгі сақласын Жыры халық шан, яңғыры ел бойында. Туған елде, туған тілде, яшасын әр буында. Яшасын, яшасын, туған елде, туған тілде, яшасын әр буында. Яшасын, яшасын, туған елде, туған тілде, яшасын әр буында. Яшасын, яшасын, туған елде, туған тілде, яшасын әр буында. Туған елде, туған тілде, яшасын әр буында. Яшасын әр буында. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım, dost işlerim. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım, dost işlerim. Sizi dostlarına ayıralım, yolunu başına işlerimin. Sizi dostlarına ayıralım, yolunu başına işlerimin. Alma başını şeşek atamayın, onun işlerinde. Alma başını şeşek atamayın, onun işlerinde. Alma başını şeşek atamayın, dost işlerinde. Alma başını şeşek atamayın, dost işlerinde. Ey dostlarım, dostlarımla, dostlarım dağırlarım. Ey dostlarım, dostlarımla, dostlarım dağırlarım. Yaşılırlar idi gülmü bilgi sarırlarım. Yaşılırlar idi gülmü bilgi sarırlarım. Ey dostlarım, sesleri bilen kuderimdi gönüller. Ey dostlarım, sesleri bilen kuderimdi gönüller. Kuderimdi gönül bilen, seni bilen ömürler. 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 Kuderimdi gönül bilen, seni bilen ömürler.
Hürmetli dostlar, indi min сөйләү, калганнар җырлау белән генә түгел, сез дә үзара әзрәк аралашып сөйләшеп алыгыз. Шуның өчен без 15 минутлык тәнәфес план итәбез. Нәкъ 15 минуттан соң шушы залда күрешербез.
Hürmetli тамашачылар, biz naq 1 minuttan başlayız. Rahim etip üzügüzдің орындарыңызға отырсағыз еді. Біздің екінші бөлікте шулай ук біріншісі кебек көтерінкі көңілде, көтерінкі кайф белән узачак. Бәйрәмнәребез матур булсын, бүгенге кичебез көңелле үтсен. Şalı tarihsa esin yata Mınsulanıp iske düşerken Dua şakış, dua yaşları Başı yazmış millet geçirgen Gururlanar silip veren Vatanım Tatarstan Vayışta şiddet yoldan batır Silişinirsin hatta kırıştan Erişte şiddet yoldan batır Silişinirsin hatta kırıştan Senin koyaş bugün bakıy Seni dallap elin gelen Öğrendi günlerden Barbatardan rahmet eyleler Bu yaş gibi günlerge bakıp Yaşasın Tatarstan Sen yaşasın halkım yaşar Gururlarım seni yazmışlar Sen yaşasın halkım yaşar Gururlarım seni yazmışlar Sen yaşasın halkım yaşar Gururlarım seni yazmışlar Gururlarım seni yazmışlar Milli Avaz Татар халык вокаль ансамблі. Алқышларыңыз, достар.
Һәм Рашид Вахапов исемендәге фестиваль конкурс лауреаты, якташыбыз Бүздәк егете, Казан филармониясе солисты Алмаз Хасанов. Хәйле кичәләр, исәннәрбез. Бәйрәм белән. Әйдәгез. Ишырларда Туганьяк Митхатовый бәйрәм белән. Күпме бар илеменең иң матур кырлары, шул чаклы шаттыры җырлары. Җырларда туган як, эзләре сөйгән чак, җырларда яшь йөрәк моңнары. Җырларда туган як, эзләре сөйгән чак, җырларда яшь йөрәк моңнары. Güzel jırımda Nursibe yaş yürek yaşargen ikirek Barda barışın güzel jırımda Dılsımlı yoslarım Oyılı kişileri Jillerden bigirek illeri Yıldızlar balkışı Ağidel akışı güzel kıskayның billeri Yıldızlar balkışı Ağidel akışı güzel kıskayның billeri Yıldızlar balkışı Ağidel akışı güzel kıskayның billeri güzel kıskayның billeri Хәйле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәйле кич, хөрмәтле якташлар, дуслар, туганнар, якыннар. Хәйле кич, Митхатовый. Чын күңелдән шушы матур юбилеең белән котлыйм, үз исемнән, тамашачылар исеменнән. Инде киләчәктә шулай сау сәламәт булып, матур итеп иҗатта безгә Алла теләсә, Алла берсә яңадан яңа җырлар туып торсын. Яшәп торыйк. Дөньяны яратып яшик. Митхатовыйның киләсе җыры башкарасым килә. Яратам. Туган якны яратам, һәммәгезне яратам, бүтән дөньяны. Сәламәт булыйк. Киттек. Яратам мин иртәк торып, алсу таңны сызылып атканым. Таңнар белән ак томанның җиресенә сызылып ятканым. Таңнар белән ак томанның җиресенә сызылып ятканым. Алсу таңны яратам, алсу таңны яратканга, таңы моңнарын илгә таратам. Алсу таңны яратканга, таңы моңнарын илгә таратам. Хезмәт халкым, изге эшен аның яратам. Даны шөһрәтен җырга салып, рух кешен
şükredin şırğa sallıp ruhi kişin yine uyadan yaratam yaratam tuğan dilini yaratam şırmıqlarını yaratkanıga dus işlerini üzüme aratam şırmıqlarını yaratkanıga dus işlerini üzüme aratam yaratam min bulunlarını saban tuyulu yaratam yaz nurunda sigenimini şeşek ottan gidigen ışatam yaz nurunda sigenimini şeşek ottan gidigen ışatam yaratam yaratam tuğan yakını yaratam var dünyаны yaratkanıga üzümde min şeşek atam var dünyаны yaratkanıga üzümde min şeşek Алмаз Хасанов. Бәйрәм белән. Бүген дуслар, инде Медхат әфәнденең иҗади баласы дип әйтсәм дә һич тә ялгыш булмас. Милли аваз һәр вакыт минем телдә, сезнең колакларда яңгырап тора. Чынлап турып, бүген милли авазда җырлаган егетләр, кызлар бүгенге мактау, хуплау, данлау сүзләренә һичшиксез лаек. Менә мәсәлән, хәзер чыгачак җырчыбыз, ул инде шушы ансамбльнең солисткасы, хәтта татар милләтенә күрсәткән улы хезмәтләр өчен медаленә лаек. Шулай итеп, сәхнәбез түрендә медальле солисткабыз Альбина Якупова. Карашларың
хөрмәтле дуслар, менә хәзер сәхнәгә чыгачак чираттагы җырчыбыз. Ның тавышы үзенчәлекле, калганнарга охшамаган дип әйтсәм дә һич тә ялгышмам. Хәер, нәрсә мин сөйләгән бер, сез күргән, сез тыңлаган икенче, шуңа күрә әйдәгез әле алкышлап, дәррәү иттереп, кул чабып каршы алабыз үзенчәлекле тавышлы моңлы җырчыбыз Наил Латыпов. Дар
Şevyemen yedide saklarına Ak bulutlar, saf bulutlar Var saflığıydı geçinde Kuş gülmegen, bul duymadan Xudo bergen sihrin kishida Kush ko'rmagan, bul duymagan Xudo bergen sihrin kishida Bulutlar sizge Kışım gitmese de Tınım ezdir tartıp alırga Munga muhtaç bulgan Bizge köngüllerge Nallı bir jeride salırga Ak bulutlar, saf bulutlar Var saflığıydı geçinde Kuş görmegen, bul duymagan Xudo bergen sihrin kishida Kuş görmegen, bul duymagan Xudo bergen sihrin kishida Kabağısın açlıkta gider Uzliğinden bulut boşagar Күңел күзе қабат жырғамынға сусар Чәчәк атқаш язын алмай Ақ bulutlar, saf bulutlar Var saflığıydı geçinde Kuş görmegen, bul duymagan Xudo bergen sihrin kishida Kush görmegen, bul duymagan Xudo bergen sihrin kishida Xudo bergen sihrin kishida Моңлы гаилә, матур гаилә, күркәм гаилә, Фәрүзә Сатаева һәм Наил Латыйпов. Хөрмәтле дуслар, бүгенге кичәбез, бүгенге бәйрәм ул тарихка кереп кала. Менә күреп торасыз инде, Туган тел каналы операторлары йөреп бүгенге кичәне мәңгеләштереп йөриләр. Һәм берникадәр вакыттан соң сез аны Туган тел каналында үзегезне дә хәтта карап, рәхәтләнеп тагын да бер тапкыр кинәнеш хисләре кичерерсез. Хәзер инде мин шушы Туган тел каналының директоры, техник фәннәр докторы Азат Вахитовны чакырам. Азат Вахитов. Мидхат абый, сезне шын күңелдән
Үземнең исемнән һәм телеканал Туган тел исеменнән шушы зур күркәм бәйрәмегез белән котлыйм. Сезгә сәламәтлек, тазалык, уңышлар, кәефләр. Алдагы елларда да безне үзегезнең шушы шлягерларыгыз белән сөендереп торыгыз. Рәхмәт сезгә. Һәр сезнең бер җырны стәрле вальсы. Шахтау буйларында кояш күнемсеп тиңдәлдер шая нурлары. Күргән кебек тауда күз карашын ялар, зур каланың балкып торганы. Күргән кебек тауда күз карашын ялар, зур каланың балкып торганы. Хезмәт халкыңга тормыш алгыр килә, бәхтең таба эштә Өстәрлек үсә, даны илгә күчә, уятыплар рухи көчләрне. Өстәрлек үсә, даны илгә күчә, уятыплар рухи көчләрне. Алсу тонар ота, алга юллар ята, яшьләр өчен яшьлек талпына. Иділге таба, ашкадар тайгага, савашы факалан халкына. Иділге таба, ашкадар тайгага, савашы факалан халкына. Шахта буйларында кояш күлемсереп тиңдәлдер шая нурлары. Синдә тудым шахтау, синдә үстем шахтау, синдә үтәр соңгы юллары. Синдә тудым шахтау, синдә үстем шахтау, синдә үтәр соңгы юллары. Хәзер сәхнәгә чираттагы сәләтле егетләр һәм кызлар чыга. Халыкара бөтен Россия һәм республика күләмендә үткәрелгән конкурслар лауреаты, Мирас җыр һәм бию фольклор ансамбле солисты Юлай Касымов һәм шушы күләмдә үткәрелгән конкурслар, фестивальләр лауреатлары Илзирә Кудашева һәм баянда Илгиз Юлдашбаев. Рәхим итеп каршы алабыз.
Афәрин, егетләр, кызлар. Бүген инде без Медхат абыйны сөйләсәк тә, аңа мактау, данлау, хуплау сүзләре яудырсак та, әлбәттә без Халилә ханымны да искә алмый, телгә алмый китә алмыйбыз. Чөнки инде менә 60 елга якын Халилә ханым Медхат абыйның илһам чыганагы. Әгәр дә янында шундай тормыш иптәше булмаган булса, без бүген болай җыелышып, шушы матур җырларны бәлки тыңлый да алмаган булыр идек. Шуңа күрә әйдәгез әле алкышлап, Халилә ханымга да олы рәхмәтләребезне җиткерик. Медхат абыйның бер бик матур әйткән сүзе бар. Ходай кушканны яшибез. Ходай кушканны яша дип үгет насихат бирә ул калганнарга да. Һәм инде менә шушындый матур, фәһемле, мәгънәле, исемле җырны хәзер күлмәге дә, үзе дә, күңеле дә, исеме дә матур булган Мирас җыр һәм бию ансамбле солисты, Башкортстанның ат казанган артисты Венера Юлгильдина башкарачак. Алкышлап каршы алабыз. Венера Юлгильдина. Инде дуслар, бүгенге концерт программасын оештыру эшләрен без гыйнвар аенда ук башлаган идек. Һәм менә шушы оештыру эшләрендә башлап йөргән кешеләрнең берсен сәхнәбез түренә чакырып чыгарасым килә. Инде Казан белән Уфа арасын шактый гына таптаган шушы иҗат кичәсе матур гомер бәйрәме матур үтсенгә зур тырышлык салган. Инде авыз тутырып бүгенге чараның режиссеры дип әйтсәк тә мөмкиндер. Үзебезнеке зур горурлык белән әйтәм, мин аны үзем Благовардан буларак һәм якташым буларак та
Инде дә күңелләрдә күптән үз урынын тапкан мәңге тынмас Фәрәр Сандугачыбыз Башкортстанның, Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Асаев. Yazdım yaz ikeni, buzlarının kitkeni, Kıyaşının rahimli nurunda sizile, Hıyallar düzüle, ümitler üzüle, Hislerinin taşkının, şulşakның kembile, Hıyallar düzüle, ümitler üzüle, Hislerinin taşkının, şulşakның kembile. Şakırımlar arasın, Qaylarga barasın, Yıkısız tünlerin Butalsa gün bilen, Hıyalın nazların, Yaşlıkның nazların, Eytigiz dostlarım, Kim bile, kim göre, Hıyalın nazların, Yaşlıkның nazların, Eytigiz dostlarım, Kim göre, kim bile. Şula bit Mithat babay. Kimge kim nazlı gül, kimnin kımışın gül, Ömrü boyunca üzegizile, Bu dünya kimge dar, Varına Hıday var, Birgen baş ırşine, Beyesin ol bire. Bu dünya kimge dar, Varına Hıday var, Birgen barışına, Beyesin ol bire. Hürmetli Mithat abay, Gümür bayramın bilasini şin көңілден тәбrik етесі келе. Her вакытта шулай дусларың, туганнарың белән, иң мөһиме, иң якыннарың белән рәхәттә, әле күп еллар Ходай биргән гомерне рәхәттә яшәргә Ходай насыйп итсен. Шундый төрле чәчәкләр монда гөлләмәсәйме, тормышыңда шундый матур, Аллага шөкер. Чөнки яраткан, хөрмәтле безнең Хәллә апабыз бар яныңда. Һәм ис китмәле шәп егет, адаш Рөстәм Митхатович бар. Шундый шәп егетләр үстергәнгә зур рәхмәт. Ул үзең генә теге байып түгел, үзеңнән соң менә үзеңнең улларың үзеңнән дә яхшы булса, иң мөһиме шул. Шулай бит абый. Сезнең сүзләр. Бәхетле бул Митхат абый, исән сау бул. Без сине яратабыз. Инде әтиң урынына калган кеше бит инде мин үзең әйтүенчә шулай бит. Син бит инде минем әти урынына калган кеше дип һәр вакыт мине шулай зурлыйсың. Рәхмәт Митхат абый. Икебез дә мәзитевичләр чөнки. Шуңа күрә исән мин булыйк, бәхетле булыйк. Һәм инде сәхнәгә үзебезнең Татарстаннан, Казаннан килгән, Татарстанның өр-яңалы менә яңа гына шулай пичтән төшкән халык артисткасы Бәширә ханым Насырованы сәхнәгә чакырыйк әле. Һәм инде исеңдәме дип бер җырлыйк әле, Бәширә ханым. Исеңдәме, искән җилләр, исеңдәме, көндәме, таң алдында зөһрә йолдыз безне алдан йөрткәне. Таң алдында зөһрә йолдыз
туған ягың, бұрма юллары, узған яшьлек шул юлларда, кышын карларын ярып, узган яшьлек шул юлларда, кышын карларын ярып. Күз алдында туган ягым, олы юлның тузаны. Тик күрмәдем шул юллардан яшьлегемнең узганын. Тик күрмәдем шул юллардан яшьлегемнең узганын. Исеңдәме аккаеннар, каенсуның тәме, сөемдиен назлы сүзләр, төшеңдәме үндәме, сөемдиен назлы сүзләр, төшеңдәме үндәме. Истә һаман аккаеннар, каенсуының тәме. Таң алдыннан зәһрә йолдыз, безне алдан йөрткәне. Таң алдыннан зәһрә йолдыз, безне алдан йөрткәне. Таң алдыннан зәһрә йолдыз, безне алдан йөрткәне. Безне алдан йөрткәне. Татарстанның халық артисты Бәшире Насырова. Бик зур рахмәт, Бәшире ханым. Бик зур рахмәт. Бер кемгә дә бирмим, яме? Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, исәннәрмесез? Хәерле кич, исәнме безнең яраткан Мидхәт абыебыз? Сине чын күңелеңнән шушы матур юбилеең белән котлыйм сине. Сиңа сәламәтлек телим, озын гомер телим. Син бик күп еллар буена Башкортстан эстрадасындагы популяр җырчыларны да, һәм инде Татарстан эстрадасының җырчыларына да бик матур җырлар язып, безнең репертуарны баетып яшисең. Киләчәктә дә сиңа сау сәламәт булып, озын гомер биреп Аллаһы Тәгалә безне дә тамашачыларыңны да тагын да матур җырлар, тагын да матур шигырьләр язып, шатландырып, куандырып яшәргә насыйп булсын, Мидхәт абый. Без сине бик яратабыз. Синең чын егет булганың өчен, чын кеше булганың өчен, талантың өчен. Аның җырлары дәртле дә, моңлы да, халыкчан да. Үзләреннән үзләре җырланып тора торган җырлар аның. Мин һәрвакыт аптырый идем. Моңлы җырлары ярый инде. Аның бит инде яше дә бар кешенең, әйбит. Ә менә ул дәртле, шундый яшьләрчә җырларны ничек яза икән дип аптырыйм менә. Әле менә бүген сезнең алдыгызда бер җырлыйсы бер җырым да шундыйрак. Ничек мәйтәм, җегетләр авызыннан чыга торган сүзләрне эзләп табып, шулай яза икән дип сокланабыз, яратабыз. Рәхмәт сиңа, баш иябез, Мидхәт абый. Рәхмәт сиңа. Исән сау бул. Һәм менә Мидхәт абыйның иң популяр җырларыннан берсе менә Татарстанда сезнең алдыгызда җырлап китәсем килә. Яшисе килә. Чәчәкләрнең туе хуш исен. Килә минем сөенәсем, яшәү
яшәгән чак җирдә күперәк күк күкләрнең моңлануы йолдызларның да януы яшәгәнгә үзе зур бүләк күкләрнең моңлануы йолдызларның да януы яшәгәнгә үзе зур бүләк Ашкынма гомер үтәргә Башкарасы рух яшем бар Узын юллар бар үтәсе Яшәвемнең изге хисе Җырланман әле шат җырлар Узын юллар бар йөрисе Яшәвемнең изге хисе Җырланман әле шат җырлар Җырланман әле шат җырлар Җырланман әле шат җырлар Кадерле дуслар, бик зур рәхмәт сезгә. Менә шушы җырыңдагы шикелле Мидхәт абый гөрләп яшисең килеп яшәргә язсын калган гомереңне шатланып, куанып. Ә хәзер инде сезнең алдыгызга әйткәнемчә, яшьләрский бер җырын җырлап китәм әле Мидхәт абыйның. Тимә дип атала, кызларга багышланган, ул бит гел кызлар арасында гына йөри. Шуңадыр картаймый ахрысы ул Мидхәт абый. Тимә. Изүендә зәңгәр тимә, җил кермәскә куеныңа, куеныңа
Ширя Назырова. Инде де концертыбызның бүгінгі мұң, ижат, ғұмыр бейрәмінің шушы қадар матур тәмлі өлішіне жеттік. Инде сөзімнің нәрсе турында икәнлеген аңлайсыздар шәт. Шулай бит, дуслар. Чөнки хәзер сәхнәбез түренә кем чыга инде? Әйе, Башқұртстанның ат казанган артисты, барыбызды яраткан Радик Юлиякшин. Xayrli kun, hurmatli do'stlar. Aşkına ömür yarhıp öterge biz bit tuğan bir turmuş giderge aşkına ömür kitin sakına baxtli bular turmuş sakına aşkına ömür sakına birge yaşagan dostlar hakkına aşkını ömür zayan etmeyim imanı bizi taşlap gitmeyin iman nur bizi taşlap gitmeyin Көңілім әлі дәртлі қалпына Ерларға туған халқыма Ашқыма өмір ял ит сақына Алдату асақ ердар хақына Ашқына өмір sakına birge yaşagan dostlar hakkına aşkını ömür zayan etmeyin iman nur bizi taşlap gitmeyin iman nur bizi taşlap gitmeyin Aslapta hürmetli dostlar, iman nur bizi taşlap gitmeyin Midhat Abdülmalov Doğan günün məsin kutlayım Aplodismenты, aplodismenты Aşkına ömür tukta sakına birge yaşagan dostlar hakkına aşkını ömür zayan etmeyin iman nur bizi taşlap gitmeyin iman nur bizi taşlap gitmeyin Midhat Abdülmalov Знаете, иман рубеды ташлап гитмахан. Ну, быть 80 лет таким бодрым, я не знаю, я завидую, на самом деле. И всем альбита. Ага, ух ты. Был инзиляга. Вот ты даешь, а? Это обязательно передам. Рахмат, какой буляк? Ты сам буляк.
Мидхат абай, на самом деле, мен бик ташатмын, хенің юбилейіңда бұларға, хенің ердарыңды ерларға петь твои песни, это большая честь. И на самом деле, твои песни живут, и я думаю, и все подтвердят, сегодня все услышали. И это вечер благодаря Мидхату Абдульману. Давайте еще раз поаплодируем, друзья. Мидхат абай, посиди. Постоять еще успеем. Ну что, как настроение, как дела? Что это было? Нормально? А вы что так грустите? Сегодня такой праздник вообще-то. Вообще, как настроение? Уфа! Вот совсем другое дело. Вот, например, следующая песня, это тоже написал Мидхат абай Абдульманов. Песня про друзей. На самом деле, слова очень пронзительные. Я думаю, такие слова может написать только человек, который искренне проживает, и он только может сказать, как вообще. Да и мне кажется, как написать слова правильно, грамотно, мне кажется, благодаря ему и пишутся такие песни. Еще раз, Дуслар Киряк, поехали! Кстати, дорогие друзья, можно и потанцевать! Уфа! Дус, мәңгілікке дус, көңіл төреме, дус қайым сен нус, көңіл төреме, дус қайым сен нус, зарланасың да, мұңланасың да, болмаған шақта яныңда шын дос, болмаған шақта яныңда шын дос. Достар керек, келем дейсен, зұлғаратқа дұл үстінде. Достар керек, доссыз болмай, бұл дүнияда яшап бір күнде, бұл дүнияда яшап бір күнде. Мидхат абай, давай танцуй! Better go! Дос, мәңгілікке дос, әр вақыт тезге қолыңа сен сос, әр вақыт тезге қолыңа сен сос, янған ерәкнің отын басырған, көңіл төреме, досқайым сен нос, көңіл төреме, досқайым сен нос. Достар керек, келем дейсен, зор қарапқа дұл үстінде. Достар керек, доссыз болмай, бұл дүнияда яшап бір күнде, бұл дүнияда яшап бір күнде. Достар, ұйқылап отырмайма! Хей, давай! Халқым үшін yazған жырлар ел көгінде, шешкелер аттан яратамы, яратмаймы. Достар болса барсы яратау, достар болса барсы яратау. Достар керек, келем дейсен, зор қарапқа дұл үстінде. Dostlar керек, gözün bulmayı, bu dünyada yaşa bir günde, bu dünyada yaşa bir günde. Midhat abay, dostlar gerek. Şuna Jubileyim. Шынапта, юбилейм.
Митхат Абай, на самом деле, неважно, какое расстояние между возрастом, дуслар и 80 яшьтәге дуслар, и 60-тагы, и 75-тәге. Шуның өчен рәхмәт, низкий поклон, Митхат Абдульманов. Уважаю, люблю, ценю. Рәхмәт. Радик, Юльякшин. Ну, рәхмәт, спасибо огромное. Рахмәт үзеңә. А меня не отпускают. Дискотека? Митхат абыйга дискотека кирәк После булды. этого на дискотеку идем. Все договорились обязательно. Хорошо. Все. Инде да дуслар, хисләребезне җигәнләп торабыз. Әле концертыбыз бетмәде, дәвам итә. Хәзер тагын сәхнәбез турында кемнәр инде милли авазлар. Милли авазлар үзләренең җырларын, моңнарын, көйләрен яңгыраталар һәм татар халык сүзләренә язылган Фәри Макшурин иҗат иткән Чиләк, җир-җиләк җырын нәкъ алар башкара. Чөнки бу җырны алардан да остарак башкарган беркем юк. Бернинди ансамбльдә, бернинди төркемдә бу җырны болай оста башкара алмый. Тыңлыйбыз дуслар. Җир, җиләк, чиләк, милли аваз. Әнә шулай. Әнә шулай инде хәзер хөрмәтле дуслар, кадерле тамашачылар, шушы матур мизгелләрне барлап, җыйнап, җыеп, мин инде бүген шушы залга барыбыз да чакырган, җыйган, туплаган, берләштергән шушы бәйрәмнең сәбәпчесенә сүзне бирми һич тә мөмкин түгел, дуслар. Шулай бит. Менә ул Митхат абый үзе ул бүген тагын яшәреп китте, матурайып китте, төзәеп китте. Шулай бит. Чөнки җырлары, моңнары моңа көч, дәрт өстәде. Митхат абый, сүз сезгә. Рәхим итегез. Хәерле кич. Сезгә бик зур рәхмәт. Килгәнсез, утыргансыз, тыңлыйсыз. Бик матур гына концертны башкарабыз. Сезгә, артистларга зур рәхмәт.
Çünkü bigrekte milli avaz küp keş saldı. Şuşa sizge şatır için şu jırlarını. Mana mında aytib ötürü kerek. Elmira Mukmenova, pожалуйста. Bu kızlardan başka kızların tekinde. Onun kurunda ne koşkalar olar varsa da Blagovara ne koşkalar Şakilinler, Galiya Yazdanova. Onun kurunda Şişmaçı var, Firuze Sakayeva. Onun kurunda Liliya Muhammediyeva. Ol ne şagış bilen ne ol toğan da Tacik Özbekistan'da hazır mında küçtü. Hazır bizden ne insan bizlerle. Onun kurunda Gülsüm Hüseyinova. Elmira'nın Ungağında Albina Yakupova. Şişme kızı. Albina kırında Alla Gilmanova. Bizden yoktaş Zemlyaçka. Şırlıgavundan Yamışavu kırında. Gittik yigitlerge. Başlayız yigitlerden neyinde? Mahmut Haliç bilen İbrahimov. Mana en şitte yanlış oğlu yigiti 45 yıl yanlış oğlunda nene medeniyet sarayını tuta. Onun kırında bizden kuda bizden ol Bulat Biktimirov. Onun kırında Balkı Sabbakov. Ol miyake yigiti Aydar Galimov'ni alıştırıcı. Hazır tağı bir iki zırlasa, ulap çıkarıp netse, Aydar Galimov düşüp kala. Onun kırında iki kırmızkalı yigiti. Birincisi Flor Avdeyev. Buzaya zavundan. Dina Bulgakov'unu bilesiz mi? Yazışı. Şunun yoktaşı, avuldaşı. Onun kırında otaklı Nail Latipov. O Sakay avulundan Kırmızkalı rayonu. Mana şu yigitler bilen hazır biz küp şuralarda katnaşalabız. Küp jirlerge yürüyelabız. Ne için degende onların repertuarları da varsa da varlıkka kildi. Mana bu nida, конечно, elbette Elmira Mukmenova'nın neye büyük zor ama rahmet. Gumman olganda bizim barımızga da rahmet. Ne için degende biz bir tilek bilen yaşayız. Halkka hizmet etirge. Untulgan jirlarını barlarga. Mana yok bar jirlar bilen kuraş alıp barırga. İsteradada şüpşar jirlarını netirge, ilerge, olarını netirge, jilge aşırırga. Akalsınlar. Şunda en kerakli neler. Mana elbetinde başkardı жилак. Прекрасно жербетинде. Сен анда какой-то не яратам. Ишкин яратышалар да онан коя киргебинер. Sizge ne zor rahmet. Siz aldığınız ne bir başka üstügüz.
Өзегізні не тәртіплірек, ақыллырак, әдәплірек тұтарға керек болар. Бітерләшмеше, бір-біріңізден күнләшмеше, бір-біріңізге ярдам етіп, шулай яшәргә язсын. Шул, мына біз мында бұл концертта көрдік шундый кішіні Илнур Валитов деген кішіні көрдік. Ол не? Мына бұл ұшырақта мен Альфред Америка müracaat ederim. Bu kişini срочном порядке nurga. Ne için degende o onun ne onda buluğu ilge de atışlı, halka da atışlı, üzerine de atışlı, nurga da atışlı. Ne için de o şakkına da kim tügülniden bizden kemali ataklı aktör. No, Fidan Gafarov. Fidan'dan şakkına kalışmay. Vakti etkeş uzup da gidecek. Mına şu ne? Sizge oңuşlar. Rahmat sizge barıgızga da. Hazır ne? En songa jirni tuğan til bitinde bizden gemin. Geminni başkarabız. Barabız da menep. Kim artistlar? Халқыбыздың ресми булмаган милли гимны туган тел яңгырый дуслар. Әйдәгез әле барыбызда ая күрә басып, кушылып җырлыйк әле. Матур нокта булып калыр бүгенге бәйрәмгә. Ötken el kemlente
Сандугачның баласыла, икеу була, үч була. Тагын кашан күрешербез, иртә була, кич була дип, дуслар, иҗатташлар, сахнәдәшләр, һөнәрдәшләр, каләмдәшләр, моңдашлар, тамашачылар, сезнең белән 85 яшьлек юбилейга кадәр хушлашабыз. Сау булыгыз, сәламәт торыгыз, дуслар!